Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Угбудуллаха кааннака тарах." Аллаһны күргән сыман Аллаһка гыйбадат кылыгыз. Фа ин лам такун тараху фа иннаху ярак. Әгәр алай булдыра алмасагыз, белегез, Аллаһ сезне күрә. Ягъни Аллаһ сезне күргән сыман аңа гыйбадат кылыгыз. Вахсиб нәфсәкә ма'ал маута. Үлемне ешрак искә төшерегез. Ягъни нәфсеңне, җаныңны үлем белән хисапла. Үлемне күбрәк искә төшерегез. Бүгенге көндә кеше яши бөтенләй үлмәс сыман. Әйтерсең, аның гомере мәңгелек, бер кашан да бетмәс. Тора ул, шаба ул, йөри ул, нәрсәдер җыя ул, ләкин ахират турында уйланып та бирми. Аның турында уйлаган да юк. Нәрсәдер җыя ул, бу дөньяга мәңгелек килгән сыман. Инде бүген аның янәшәсендә дуслары, туганнары, күршеләре, якыннары күпмесе киттеләр инде Аллаһ каршына. Әйтерсең, ул аны күрмәй. Менә бу дәресне тыңлаган кешегә, менә шушы дәресне тыңлаган кешегә әйтәм. Менә юри генә зиратка барып карагыз. Ир кешеләр һәм хатыннарыгызга видео төшереп алып кайтыгыз зираттан. Күпмесе аның яшь кешеләр, күпмесе аның карт кешеләр. Зиратта күпме үлгән кешенең яше, күпме карты. Һәм игътибар белән карасагыз, яшь кешеләр күбрәк. Син бүген шабасың, яшисең. Инде күпме син дусларың китте. Бит Аллаһ иртәгә сораячак. Һәрбер гамәлең өчен, һәрбер эшең өчен. Нигә син аны турында уйламыйсың? Яра, сиңа бүген 20 яшь. Сиңа бүген 30 яшь, сиңа бүген 18 яшь, сиңа бүген 40 яшь. Кайда гарантия иртәгә син Аллаһ янына китмәячәгеңә? Кайда гарантия син 70-80 яшькә кадәр яшәячәгеңә? Кайда гарантия? Юк гарантия. Шуңа күрә син бүген акыл иясе аякта икән, сау сәламәт икән, исәплә нәфсеңне үлем белән, ягъни үлемне искә төшер. Ничек итеп? Тиздән мин Аллаһка кайтачакмын дип. Тиздән мине Аллаһ сораячак дип. Һәрбер гамәлләрем өчен, һәрбер гынахларым өчен, һәрбер карашларым өчен, һәрбер сарыф иткән малым өчен, һәрбер ашаган ризыгым өчен. Аллаһ мине сораячак. Туганнарым өчен, дусларым өчен, гаиләм өчен, гамәлләрем өчен. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Вахсиб нәфсәкә ма'ал маут." Үлемне искә төшер. Үлемне искә төшереп, нәфсеңне тый, нәфсеңне хисапла диде. "Ваттaqi дa'ватал мазлум фа иннаха мустаҗабатун." Һәм залим кылынган, җәберләнгән кешенең дуасыннан курык. Шынлыкта аның дуасына җавап бирәләр. Ягъни аның дуасына Аллаһ җавап бирә. Аллаһ җәберләнгән кешенең, бер гынахсызга, хаксызга кыерсытылган кешенең дуасына әгәр ул Аллаһка дуа белән эндәшә икән, Аллаһ аның дуасына җавап бирә. Менә шушы җәберләгән, аны кыерсыткан, хаксызга кыерсыткан кеше өчен Аллаһка дуа белән эндәшә икән, Аллаһ аның дуасына җавап бирә. Хәтта ул кафир булса да, хәтта ул Аллаһка гыйбадат кылмаса да, аның Аллаһка гыйбадат кылмавы ул аның белән Аллаһ арасындагы гынах. Хәтта мөселман кешесе, мөселман булмаган кешегә җәберлек кыла икән, кыерсыта икән, һәм шушы кафир Аллаһка дуа белән мөрәҗәгать итә икән бу мөселманга каршы, Аллаһ аның дуасына җавап бирәчәк. Аллаһ аның дуасына җавап бирәчәк. Һәм инде күбез, әлхәмдүлилләh, бу хадис белән гамәл кыла. Ягъни шушы хадис белән гамәл кыла, ягъни зулымлык китермә, кешене кыерсытма хаксызга, Аллаһ аның дуасына җавап бирә дигән хадис белән кеше гамәл кыла. Әгәр ул кыерсыта, ягъни аның тормышында берәр нәрсә килә икән, берәр инде авырлык, берәр инде авыру,
кыйынлыклар килә икән, ул уйлый башлый. Кемгә мин начарлык эшләдем дип. Күбебез моны уйлый, кемгә мин начарлык эшләдем, кемне мин кыерсыттым. Бәлки мин берәр кешене гөнаһсызга елатканмындыр. Бәлки мин берәр кешенең гөнаһсызга күз яшьләрен түккәнмендер дип уйлана башлый. Бүтән дусларын, кардәшләрен, иштәге бергә эшләгән кешеләрен башыннан уздыра башлый. Ләкин күп кеше уйлап та берми. Монда керә аның беренче гаиләсе. Аның гаиләсе, аның хатыны, аның балалары, аның абыйсы, аның энесе, аның апасы, аның сеңлесе керә. Әгәр син бүген хатынны кыерсыттың икән гөнаһсызга, шушы хатын Аллаһка дуга белән эндәшә икән, Аллаһ аның дугасына шулай ук җавап бирәчәк. Аллаһ аның дугасына җавап бирәчәк. Һәм инде хатын кыерсыту дигәндә монда керми, монда бары тик хатынны кайтып, эштән кайтып кыйнау гына керми. Монда бүтән кыерсыту. Сен хакларын үтәмисең икән. Начар сүз әйтәсең икән. Ашатмыйсың, киендермисең. Мөмкинчелегең булып. Туганнары белән сөйләштермисең. Бер сәбәпсез. Һәм башкасы бүтән нәрсә керә монда. Кыерсыту үз эченә нәрсә ала монда барысы да керә. Хатының, дусларың, туганнарың, балаларың күз яшьләре түгәләр икән синең өчен. Сиңа рәнҗиләр икән. Син аларны бер гөнаһсызга, бер хаксыз рәнҗитәсең икән. Дуга белән Аллаһка эндәшәләр. Аллаһ аның дугасына җавап бирә. Шулай ук апа кеше үзенең кечкенә сеңлесен җәберли икән. Кыерсыта икән, ул дуга белән эндәшсә җавап бирә. Шулай киресенчә сеңлесе апасын кыерсыта икән. Рәнҗитә икән. Ансы дуга белән җавап эндәшсә, Аллаһ Субхану тәгалә җавап бирә дугасына. Шуңа күрә гел кешене кыерсытуны, кешене рәнҗетүдән ерак булыгыз. Мондый гөнаһтан курыкыгыз. Ни өчен? Чөнки Аллаһ аның дугасына җавап бирә. Аллаһ аның дугасына җавап бирә.